Нинди соң бәхет ул, бу дөньяда яратылган һәм ярата белгән сөекле тормыш юлдашы. Кадерле әни һәм газиз әбекәй була алу. Димәк, син җирдә бушка яшәмәвеңне аңлатып, үзеңнән соң тирән эзләр калдыра алгансың икән. Менә инде безнең Урта Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Самара шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Шакирзянова Хашия Сафиулла кызы бүген 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы матур гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Мударис, уллары Рамил һәм Марат, киленнәре Халидә һәм Марина, оныклары Тимур, Мәрьям һәм Айнур кытлылар. Безнең кадерле кешебез алтынга тиң. Аннан да кыйммәтлерәк, зәвыклырак. Ул бу тормышта ничек яшәргә кирәк икәнен үз тирәсендә булган бар кешеләргә дә күрсәтеп яши. Бөтен җирдә дә өлгерә ул. Эшендә хөрмәт ителгән хезмәткәр булды. Лаеклы ялга чыккач, актив җәмәгать эшчесенә әверелде. Самара шәһәре өчен ул җанын биреп, төрле чараларда актив катнаша. Моның өчен бихисап рәхмәт хатлары, почет грамоталары алды. Менә инде синең юбилееңдә читтә калмыйча, хакимият вәкилләре дә кытларга булдылар. Шуларның берсе Дәүләт Думасы депутаты Митрянин Николай Николаевич. Аның да сиңа юллаган теләкләрен ишеттерәсебез килә. Уважаемая Хашия Сафиулловна, сегодня в вашей жизни замечательный и славный день. Вы со своей семьей отмечаете ваш 60-летний юбилей. Я очень рад, что имею возможность поздравить вас с этим замечательным праздником. Вы очень хороший, добрый, замечательный человек, для которого общие дела зачастую бывают превыше своих личных. Вы гордитесь своими результатами труда, и это заслуженно. Я от всей души поздравляю вас с вашим праздником. Желаю вам добра, счастья, благополучия, нашей Родине России, мирного неба, а вам всего самого-самого хорошего в этой жизни. Әниебез Аллага шөкер 2 дөньяны да алдан уйлап матур яшәп килә. Аның өчен динебезне куәтләү беренче урында. Тыйганнардан тыелып, Хак Тәгалә кушканнарын гына үтәп яшәү үзе олы дәрәҗәгә ирешү билгеле. Бүген юбилееңдә кадерлебез Самара шәһәренең Болгар мирасы мәчете имам хатибы Расих хәзрәт Вакказов та үз теләкләрен юллады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кадерле Хашия апабыз, сезне олы тантанагыз белән тәбриклибез. Алхамдулилlah. Сез инде үлге татар хатынының үлгесе. Үлге дигән сүз кемнәр белмәсә, образец. Татар хатынын инде булырга тиешле булса, сез нәкъ шундый. Алхамдулилlah, сездә тәкъвалык та бар, ихласлык та бар, пөхтәлек та бар, чисталык та бар, сер саклау да бар. Шуңа күрә инде сезгә нинди изге теләкләр булса, Раббымнан шуларны телибез. Мәдәрис абы белән Аллаһ Тәгалә сезгә тигез тормыш бирсен, озын гомер бирсен, балаларыгызның, анакларыгызның рәхәтен күрергә булсын. Без сезне яратабыз, алхамдулилlah. Мәдәрис абы дәресләргә йөри, Рамил укып йөри, балалар алхамдулилlah шунда ияреп киләләр. Шуңа күрә инде бу өчен үрнәк бер гаилә сез төзегәнсез. Инде дөнья һәм ахират сәгадәтенә ирешергә Аллаһ Раббыбыз безләргә дә, сезләргә дә насыйп ва муяссар кылсын. Алла ихтирам белән Расих Ваккас. Якыныбыз, менә синең юбилеең җитте. Рөхсәт ит, кытлап иң җылы һәм иң кирәкле теләкләрне сиңа җиткерергә. Беренчедән рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Безнең яктан, бәлки әши сүзләр дә әйтелгәндер вакытында, каты күз карашы белән дә каралгандыр. Хәзер генә синең кадерләрне аңлап, гомерләреңне озайтырга теләгебез бар. Мәңге яшә безнең арада. Хатыным минем, алтыным, әлдә ярый син бар җаным. Синең белән алсуланып ата җирдә һәрбер таңым. 2 улым бүләк иттең, 3 оныгым, сөенәм. Сиңа бик аз рәхмәтләрне әйтүемә көенәм. Әгәр килсә хәлләремнән, кайтырга яшьлегемә, кабат сине сайлар идем хатын итеп үземә. Иң татлы теләкләр билгеле ул үз гаиләңнән, оныкларыңнан яңгыраганнары.
Күзләреңнән яшьләреңне сөртеп, яраткан анылыңны да тыңлап ал әле. Вика, просто класс, супер бабушка. Она поздравляем с удалением, положила к всем сейчас. Береги себя, родной. Силы, здоровья, класс. Силы, стусы, тамала. Так будет, то самое мечты. Яраткан әниебез, әбекәйебез. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә бик кирәк. Әни диеп дәше шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган барлык теләкләрне булса иде әни, бәхилләтеп. Хөрмәтле Хашия Сафиулловна, бар изге теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Әти, әни, бала, яңарадыр җирдә шәҗәрәм. Бисмиллалы нәсел булсын, Раббым. Дуа кылам, кулым күтәреп. Әти, әни биргән иң зур мирас, ныклы иман, олы тәрбия. Фатихагыз алып яшәү ясын, җәннәтләргә шунсыз кем керә. Саулык теләп кулга Коръән алам, сорыйм киңәш кемгә барасың. Онытмабыз җирдә бер кайшанда, әти әни көтеп торасың. Әти әни риза булсын диеп, дуа кылам сорыйм Аллаһтан. Үстерделәр, алар өйрәттеләр, камил булсын диеп һәр яктан. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: ата-аналарыгызга изгелек кылыгыз, аларга түбәнчелек канатларыгызны җәйегез. Я Раббым, алар мине тәрбияләделәр, дөрес юлны күрсәттеләр. Син дә аларга рәхмәтле бул. Ана бала бишек бу киләчәк, яңарадыр җирдә шәҗәрәм. Бисмиллалы нәсел булсын, Раббым, дип дуага кулым күтәрәм. Күз нурлары сыйпап йөртә күрсен, канат җәйсен сезгә фәрештә. Киңәшче дә, юлдашчы да битсез, ярдәмче дә безгә фәрештә. Агач җирдә үсә, җимеш бирә, әти әни үрнәк гаилә. Оныкларда иман шаткылары, шуны күреп күңел сөенә. Пәйгамбәрбез бер хәдисендә үзенең кылганын күрмичә берәү дә дөньядан үтмәс диде. Әй адәм баласы, үзеңнең әти-әниеңә, туганнарыңа, күршеләреңә көн күрсәтмәсәң, картайгач, балам мине хөрмәт итми дип кемгә үпкәләп була? Күркәм исем хәләл ризык белән, гыйлем бирдең гомер итәрлек. Әтиебез ни әйтер бит дип, терәк барын белеп яшәдек. Саулык теләп кулга Коръән алам, сорыйм киңәш кемгә барасың. Онытмабыз җирдә бер кайшанда, әти әни көтеп торасың. Агач җирдә үсә, җимеш бирә, әти әни үрнәк гаилә. Оныкларда иман шаткылары, шуны күреп күңел сөенә. Агач җирдә үсә, җимеш бирә, әти әни үрнәк
гаилә. Оныкларда иман шаттылары, шуны күреп күңел сөенә. Онытмабыз җирдә бер кайчанда, әти-әни көтеп торасын. Дуа кылам, сорыйм Аллаһтан,